Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Малина Валиева, исәнмесез? Сөт, ипи, бәрәңге, кибеткә бер тапкыр барып кайту ничә сумга төшә? Юл төзелеше дәвам итә. Подсолнухи бистәсендә юлны файдалануга тапшыру вакыты яңадан күчерелә. Педагоглар, тәрбиячеләр, тренерлар 5 октябрьдә халыкара укытучылар көне билгеләп үтелә. Республика президенты иртәнге киңәшмәдә министрлыклар һәм ведомстволар җитәкчеләре алдына вакцинация буенча эшне көчәйтү һәм куркынычсызлык таләпләрен үтәүне контрольдә тоту бурычын куйды. 60 яшьтән өлкәнрәк татарстанлылар арасында вакцинация түбән булу мәсьәләсе Рөстәм Миңнехановның аеруча борчый. Бу куркыныч төркемендә кагыйдә буларак чирауырак формада һәм бик күп очракта үлем белән тәмамлана. Бүген бу категория гражданнар арасында 23,5%-га гына прививка сатылган. Көн саен кешеләрне югалтабыз. Безнең гражданнарның сәламәтлегеннән кыйммәтрәк берни дә юк. Безнең гамәлләребезнең теләсә ничек аңлатып була, әмма әлегә сүз безнең кешеләрнең сәламәтлеге турында бара икән, без иң катлы чаралар күрәчәкбез, дип белдерде президент. Рөстәм Миңнеханов шулай ук Роспотребнадзорның игътибарын чикләү чараларының үтәлешен контрольдә тотуга юнәлтте. Статистика мәгълүматларына күчик, соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 70 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шалуда узган тәүлектә коронавирусның тагын 19 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 5 октябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 27401 очрагы билгеле, аларның 23397-се терелгән, 39-ы узган тәүлектә. Ни өчен шулай кыйммәт? Чоло ТВ-ның кайнар элемтәсеннән кибетләрдә бәяләр артуга шикаят белдереп шалтыратулар килде. Безнең төшерү төркеме эксперимент үткәрергә һәм беренче чиратта кирәкле азык-төлеккә бер тапкыр баруның ничә сумга төшүен ачыкларга булды. Тулырак Лилия Гатина материалында. Кагыйдә буларак исемлек берничә көнгә сөт продуктлары, икмәк, кыш ите, ярма һәм макарон әйберләреннән тора. Без санап үтелгән товарларның кайберләрен генә алдык һәм ул 833 сумга төште. Шунысында билгеләп үтәргә кирәк, без ташламалы бәяләр белән акцияле товарларны сайларга тырыштык. Күпенә чаллар бәйләп артуны сизелгән. Аларның сүзләренә караганда, быел азык-төлек кәрҗиненең бәясе берничә тапкырга арткан. Корзина выходит где-то 1000 на 3. Ходим, минимум неделю в раз. А что покупаете? Продукты первой необходимости. Может, не все, но большинство продуктов подорожали, конечно. А какие это именно продукты? Та же самая гречка, такие именно первой необходимости. Сахар подорожал, гречка, чаи подорожали, то есть в основном. Курица подорожала, мясные продукты. В магазине выгоднее делают скидки. На ярмарке все равно не делают. Я пенсионерка, я, конечно, рассчитываю, где что подешевле, где скидки. Смотрю, хожу. Каждый день хлеб, молоко в основном. А так фрукты там все раз в неделю. В среднем ваш чек? Где-то в районе 6-7 вместе с порошками, со всеми вещами. Раз в неделю. Как вы считаете, это нормальная цена за такие продукты? Кому как, кто работает, наверное, нормально. А для пенсионеров, соответственно, дорого, конечно. Чалларга авыл хуҗалыгы продукциясын ял көннәрендә үткәрелә торган шәһәр ярминкәләрендә дә сатып алырга тәкъдим итәләр. Әмма күпчелек шәһәрдәшләр фикеренчә, аларда яшелчәләр якынча шундый ук хакка төшә. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Юл төзелеше дәвам итә, әмма файдалануга тапшыру вакыты яңадан күчерелде. Тукай районында эшләүчеләр янәм чаң суга. Чөнки юлны сентябрь ахырына кадәр тапшырырга дип билгеләнгән вакыт кабат күчерелә. Сорауга хәбәрчебез ачыклык кертте. Күп балалы гаиләләр өчен микрорайондагы асфальтобетонның түбән катламы белән ясалган юлны көз башына ук ачарга планлаштырганнар иде. Сентябрь инде узды, хәрәкәт әлегә кадәр ачык түгел һәм мондый хәл халыкны канәгатьләндерми. Һава торышы начарлана, тиздән яңгырлар башланачак. Димәк, авыл кешеләренә кибетләргә, бакчаларга һәм мәктәпләргә бару өчен янә каршылыклар полосасын үтәргә туры киләчәк. Все устали. Здесь пожарные сколько не могли доехать, уже были случаи, когда и дома горели, скорой помощи не могли доехать. Особенно детей, которых каждый день надо в школу возить, а сейчас будет слякоть, начнется грязь. Мы считаем, параллельно, наверное, можно эти работы как-то вести, в том числе и съезды оборудовать, и второй слой ложить. На погоду только надеемся, как древние люди. Погода хорошая, живем. Погода плохая, значит, все, нам сложно. Транспорта нет, только, например, на нашу семью одна машина, один
внедорожник, постоянно на ремонте. Идут суды постоянные, потому что постоянно хотят отложить нам на 22-й год, на 25-й, ну и так далее. Моннан тыш бирдә яшәүчеләр үткәрелгән тендерның дөрестлегенә дә шикләнә. Мы хотим, чтобы проверили, почему именно этому подрядчику дали тендер, потому что, ну, вот сейчас в отношении опытного заявления о банкротстве это вообще не положено, ну, не должно такого быть. Поэтому мы хотим, чтобы все-таки проверили законность, как выиграл тендер этот подрядчик, да. Поэтому хотим и обратиться в антимонопольную службу УФАС. Заявление готово, на днях мы уже его отправим. Без Тукай районы администрациясына юлны финанслау һәм объектны тапшыру сроклары турындагы сорау белән мөрәҗәгать иттек. Әлегә рәсми җавап көтәбез. Лилия Гатина, Ленар Солтанов, яңалыклар. Балалар бакчалары, уку йортлары, спорт секцияләре 5 октябрьдә Мәгариф өлкәсенә катнашып булган һәркем үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Бу дата очраклыгына сайланмаган 5 октябрьдә Парижда ЮНЕСКО вәкилләре белән конференция уза. Анда педагоглар эшенә кагылышлы мәсьәләләр турында фикер алышына һәм укытучыларның хәле турында халыкара конвенция кабул ителә. Беренче тапкыр укытучылар көнен бары тик 1994 елда гына билгеләп үтәләр һәм шул вакыттан бирле 5 октябрьдә бөтен дөньяда Мәгариф өлкәсе хезмәткәрләрен котлыйлар. Шоуда гадәттәгечә бу тармакның иң яхшы хезмәткәрләрен бүләкләделәр. Уку йортлары җитәкчеләре, педагоглар, тәрбиячеләр, тренерлар һәм сәнгать укытучылары Мәгариф өлкәсенә катнашып булганы һәм үсеп килүче буынны үстерүгә бәяләп бетергесез өлеш керткән кешеләр бүләкләргә һәм рәхмәт хатларына лаек булдылар. Часть наград, которые пришли из Российской Федерации, из Министерства просвещения Российской Федерации, Министерства образования Республики Татарстан, Министерства спорта, Министерства культуры. Это как раз те наши педагоги, которые в течение года достигли определенных результатов. Это и 100-бальники, это и победители конкурса профессионального мастерства. Мне хотелось бы сказать огромные слова благодарности в адрес всех, кто работает в отрасли образования. Быел тантаналар сарайында 52 шәһәрдәшебез котлаулар кабул итте. Для каждого учителя любая награда важна, да, но когда так высоко ценит себя, я думаю, равнодушных не останется. Ну, эмоции переполняют, конечно же, не без этого. Очень приятно, когда твой труд оценивается, очень это приятно. Когда вот, знаете, идешь так по этой лестнице карьерной, я пришла к руководителю, я еще не так долго, 3 года только. Ну, вот такая награда Министерства образования и науки Республики Татарстан меня очень радует, мне очень приятно. Шолда Мәгариф өлкәсендә 15 меңнән артык хезмәткәр эшли һәм аларның һәр кайсысы бүләкләүгә лаек, чөнки алар киләчәк өчен зур хезмәт куя. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Ленар Солтанов, яңалыклар. Без сезнең исегезгә төшерәбез, вакцина авыру юктырдан бердән-бер ышанычлы ысул прививка ясатырга ашыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклagыз. Бүгенгә шулар иде, мин Алина Валиева, сезнең белән сау булашам, сәламәт булыгыз. Электрическое отопление – отличное решение для любых помещений. Отопительные панели «Степ» для дома, дачи, коттеджа, торговых точек. С нашим отоплением вам не нужен газ. Звоните 8 917 270 52 95. Приумножьте свои личные сбережения с КПКГ «Госзайм». Ставка 13% годовых. Также выдаем займы с использованием средств материнского капитала. Набережные Челны, Новый город, 107. Диагностический центр ТАТ-клиник оказывает весь спектр услуг на магнитно-резонансном и компьютерном томографах. Набережные Челны, 78 03 03.